Xayrlı kün Татарстан, xayrlı kün hürmetli televizor караучылар. Яңа елга санаулы көндәр генә калып бара. Балалар бәйрәмнән ниндидер могҗиза көтсә, олылар өчен бәйрәмнең кыйммәтлелеге якын кешеләрне белән кабат очрашу. Шуңа дадыр төрле буыннарны берләштерүче яңа елны гаилә бәйрәме дип йөртәләр. Студиябызның бүгенге кунаклары татар сәхнәсенең иң матур парларының берсе, үзләренең яңа ел традицияләре турында сөйләп китер. Сәхнәдә дә, тормышта да үрнәк булырлык Рәфинә Ганиуллина һәм Рәзил Камалов бүген бирдә студиябызда. Рәфинә, Рәзил, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Менә кыш айлары нинди хисләр тудыра? Әлбәттә, ниндидер серлелек, могҗиза көтәсең бит балачактан, без шуны көтеп. Яңа елга атлыйбыз һәм барысы да яхшы булыр дип барбер үзебезгә теге Киләсе ел бит инде безнең ат елы дип әйтәбез, име? Ат безнең татар халкының аерылгысыз дусты дип әйтергә кирәктер инде. Һәм инде атка багышлап күп кенә җырлар, шигырьләр иҗат ителгән. Сезнең репертуарда юкмы менә шундый берәр нинди җыр? Бездә хат кына бар. Ат юк, хат. Язылмаган хат, исемсез хат, тагын берәр тапшырылмаган хат, берәр тагын җыр чыгармыйча булмас мөгаен. Бар бит әле иң популяр җырдыр инде. Озак торды атым чапмады җырын уздырып булмыйдыр аны. Җырлап китик әле. Баян булгач әле бәлки. Әйдә җырлыйк әле. Зөһрә Шәрифуллина, Нәфкать Нигъмәтуллин репертуарында. Әлбәттә шунда әйтеп китерәк кирәк. Гыйнвар айында, кыш айларында сезнең танышкан вакытыгызда түгелме? Без бит бик тиз генә таныштык та, бик теге 3 ай гына йөрдек тә без шулай кавышып гаилә корып та җибәрдек. Шуңа да карамастан инде менә тату матур гаиләгезгә 11 ел булган бугаймы? Һәм дә инде менә күркәм традицияларыгыз да бар бугай. Әйдәгез сөйләп китегез әле. Бигрәк тә менә безне беләсезме, кызыксындыра менә яңа ел белән бәйле шундый традициялар. Безнең балачакта авылыбыз белән 12 тулгач та безнең менә традиция 12 тулгач бөтен балачага авылныкы бер-берсенә яңа ел кертеп йөрибез. Менә без иң беренче үзебездә һәрбер йорт саен менә 12 тулгач та менә секундыннан беренче үзебезгә кертергә тырышабыз. Яңа елны менә булай дип күбрәк кертәбез. Исәнлеккә, саулыкка, тазалыкка, байлыкка яңа ел алып кирдек дип кычкырып килеп керәсең дә, аннары шул өйдәге хуҗалар сиңа яки акча алмаса, тиен булмаса, конфет яки шундый күчтәнечләр бирәләр. Менә шулай аннары киенеп чыгып китәбез, бөтен авыл буйлап урап йөрибез. Яңа ел алып керәбез. Безгә күңелле, олларга шулай күңелле, чөнки яңа ел алып керәләр, теге шундый бөтен авыл белән шундый. Бу Башкортстан ягында сакланып калганмы менә бүгенге көндә дә? Әйе. Бу Башкортстан Республикасы Тәтешле районы, менә Шургылда авылында. Безнең күп менә безнең авылда гына хас булган түгел, менә безнең районда да бөтен авылларда шулай дип. Шулаймы? Шундый матур традиция. Һәм инде гаиләгезгә дә кертегезме моны? Ел сайын шулай балаларны алып чыгып китә. Башта Сөләйман гына иде, аннары Айтуган тугач. Шулай дип алып чыгып китә дә яңа ел. Чыгабыз да, Рафина өйдә көтеп тора, акча әзерләп куям да. Гаиләгездә бит әле сез 3 ир бала үстерәсез. Субханалла, бу миңа калса үзе бер батырлыктыр инде бүгенге көндә, Рафина. Батырлыктыр инде, аны баштарак теге уйламадык та, инде без аны ничектер әйме, менә 3 бала булсын дигән теләктән туды ул. Һәм ул вакытта инде миңа әйтүчләр дә булды, булышучыларың бармысың синең, булышучыларың бармысың синең дип. Мин уйлыйм инде, ничек инде кем кирәк соң, инде булышучылар кирәксен, менә әтисе, әнисе бар балаларның дип. Мин шулай теге бер катлырак булганмын. Әмма чынлап та менә безнең теге һөнәр теге юлларда каядыр китергә кирәк. Әйе, ул
ул яктан балаларны да, менә гаиләне дә һәм гастрольләрне дә алып бару ул бик авыр эш Авыррак икән. име? Ләкин инде без күбрәк барыбер теге гаилә балаларны сайладык. Мин инде алай теге бик күп нагрузка алмадым ул яктан артист буларак. Без бит инде барыбыз да садик балалар дип әйтәбез инде. Менә Рәфинә дә бүген шундый матур фотосурәтләр алып килгән. Күбрәк садикта кем булып бизәнә идегез? Сез һичшиксез миңа калса кар кызы булгансыздыр инде, Рәфинә. Миңа күбрәк кар кызы, менә монда без кар бөртекләре булып тор инде, биеп ятабыз. Менә мин бит Удомли шәһәрендә тудым. Хәзер инде Тверская область. Менә бу 91 ел дигән, димәк миңа монда 6 яшь, менә бу уртадагысы мин. Менә басып торам. Белүгечтә бит мин Башкортстанда бүтән альбомнар, фотолар анда әнидә саклана. Мин аңа бу тапшырга киләсе булгач, мәйтәм фотоларны җибәр әле яңа ел дип телефонда барысы да күрсәтеп китә алам. Карап китегән. Менә минем 6 ничә яшь микән монда? Аны артында әни гел язып бара инде. Менә шундый Син монда кем булып киенгәнсең соң? Монда әле яңа елда гына Чыршы төбендә поезд фотосурәте белән бу кофтаны бик ярата инде. Бер чакта бит инде кофталар бик күп түгел. Менә мин куян булып киенгән менә иң уң якта бу. Менә монда. Менә яңа ел Чыршы төбендә, аннары хәзер Мысы әтием белән төшкән 2000 ел икән. Аннары менә монда шул Кавказ егете, Аннары менә өйдә, мысы өйдә менә. Мысы шул туганнардан алган күрше авылдан. Күрше авылда теге киенсәләр бу. Березгә Костюм кемгә ярый? Мысы абыем белән, бер туган абыем. Менә төн булып киенгән. Минем белүемчә, сезнең әле тагын бер бик матур яңа ел традициясе бар. Ул да булса, һәр елны сез кыш көннәре инде фотосессия оештырасыз. Гаилә белән. Безнең һәр яңа ел алдыннан декабрь аенда менә Сөлейман туганнан бирле 11 ел һәр бала туып барган сайын кечкенә булсалар да әле мин хәтерлим, менә без октябрь азагында тапканбыз Мусаны, 3нче баланы, һәм ноябрьнең 15ләрендә барып фотосессия ясадык. Анда кайнана да бездә монда Казанда кунакта иде бергәләп. Теге кечкенә генә әле ул җыклый да җыклый, иң рәхәт вакыт шул булган икән дидек инде. Аннары үсә төшкәч теге өчесе бергә булганда менә һич тыеп булмый. Рәзилха быел бармыйбыз мәллә ди. Юк, әйтәм, традицияны бузырга ярамый. Искиткеч матур күркәм традиция. Түзәбез. Никадәр истәлек. Компьютерда аерым папка һәрбер ел сайын җыелып бара. Алар үскәч, аннары бәлки коллаж ясарбыз. Шулай бит балаларның үскәне күренә. Узып баручы 2025 ел бигрәк тә Рәзил сезнең өчен истәлекле дип әйтергә кирәк. Чыннан да лаеклы бүләк булды сезгә. Ул да булса Татарстанның атказанган артисты дигән мактаулы исемгә лаек булдыгыз инде. Чын күңелдән котлыйм. Рәхмәт. Соңгысы булмасын. Һәм инде гомумән алганда гаиләгезгә тагын нинди истәлекле вакыйгалар белән кирип калды узып баручы ел? Ничә җыр чыгардык без быел? Кара санаган да юк икән шуны, минем сольныйлар белән санаганда 4-5 җыр чыгарганбыздыр без. Алай гына барай, 5-6 булмаса, бер клип төшердек без Аннарысын Кипрга, Сабантуйга бардык. Менә сәяхәтләрегез күп булды чыннан да быел. Кипр Сабантуйга быелны Рафина белән бардык. Минем анда 2 тапкыр булганым бар иде. Шуңа юл тапталган. Аннары шулай ук Татар конгрессы белән Малайзия Куала-Лумпур шәһәренә барып кайтырга туры килде. Аннары күптән түгел Египетта булдык. Инде тамашачыларыбызга әлбәттә сездән яңа ел алды бүләге көтеп калабыз. Хатлар турында әйтеп киттегез, миңа калса шул турыда яңгырар булган җыр. Шулайдыр, чөнки язылмаган хат җыр аша безне күпләр танып белә. Бу җырны рәхәтләнеп тагын бер башкарып куйган. Язылмаган хатым йөрәгемдә ялкын, еллар аша сөйләшәм. Хыялымда гына, уйларымда гына, синең белән көндә язылмаган сүзеңгә атлыйбыз, күңелдәреп Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнең фатихында. Язылмаган сүзем, бер кабатлый музык, күңел саклаган. Язылмаган хатым, әйтелмәгән антым, йөрәгемнең фатихында.
Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Киләсе 2026 ел иң бәхетле елларның берсе булсын гаиләгез өчен, шәхсән һәрберегез өчен дә. Бар канатларыгыз сынмасын, сыгылмасын, бар юлларыгыз тигез, матур, сикәлтәсез булсын. Балаларыгыз көн сайын шатландырып кына торсын, үзегезне аларны инде матур итеп үстереп, аларның рәхәтләрен күргә язсын. Теләкләр бар шул һәм инде әлбәттә иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Якынлашып килүче яңа еллар белән үзегезне. Сездә Сездә шулай яңа еллар рәхмәт белән. чакыруыгызга, рәхмәт тамашачыларга, шулай Яңа елларда да еллар исән белән. сау булыйк, шулай гел җылы очрашулар көтеп торсын безне. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт.